en şista, saf havalı avullarımızın birisi. Ötürünüz avulunda 22 hocalıkta 168 kişi yaşay. Bugünkü günde avlumuzda sosyal учреждениялардан менә шушы үзебезнең авыл клубы һәм мәчетебез бар. Шушы авыл клубында авылыбызның бүтән кешесе мәш килеп, төрле мәдәни чараларда иң актив катнашучылар. Бигрәк тә инде бездә өлкәннәр, иң актив яшьләребез. Үземнең шушы авылда эшләвем белән нык горурланам. Чөнки шушы авылда тудым, шушында үстем. Авылдашларымны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Алар матур итеп яшиләр дә, матур итеп эшлиләр дә, үзләренең күркәм хезмәт нәтиҗәләре белән макталалар да. Тагын өстәп шуны әйтәсем килә инде, бүгенге көндә авылыбыз зурая, йортлар төзелә, яшьләр авылыбызның горурлыгы булып торалар. Алар инде менә әйтеп үткәнемчә мәдәни чараларда иң актив катнашучылар. Төрле чараларны алар белән бергә планлаштырабыз. Алар безнең мәдәни чараларда иң актив катнашучыларыбыз дип әйтеп үттем, шулай бит.
Иң беренче минем шушы клубта эшли башлаганыма 3 елдан артып китте. Без инде иң беренче эшне фольклор коллектив оештырудан башладык. Бүгенге көндә фольклор коллективка 14 кеше йөри. Аллага шөкер, бик тырышып эшлибез. Хезмәтемне шул хәтле яратып башкарам. Аннан соң менә шушындый үзебезнең җыйнак кына, матур гына, кичкенә генә клубыбызда эшләргә барлык мөмкинлекләр тудырылган. Мин шушы мөмкинлекләрне тудырган өчен үзебезнең җитәкчеләргә чиксез рәхмәтемне дә белдерәм. Рәхмәт аларга бик зур. Мин үзем Казанчы Бигәнәй авылында тудым. Анда 8 классны бетергәч фирмага кирдем. Аннары бу Өтрнәс авылына 74 елына килен булып төштем. Шушы авылымны бик яраттым, яратып торам. Гомер буе фирмада эшләп, ирем белән бергә эшләп, балаларга кайтып, ул балаларым хәзер бөтенесе кияүдә. Аннан соң ирем үлеп китте, 2 балам тагы үлде. Берсе 40 яшьтә үлде, улы кызым. Бер малаем суга төшеп үлде. Менә тормышның әшисе дә, төшесе дә булды инде. Хәзер шулай итеп әкренгә генә яшәп ятам. Үзем генә балаларым кайта китә. Хөрмәт итәләр, ярдәм итәләр. Җәй көне гөлләр үстерәм, чәчәкләр үстерәм, бик яратам, эшне яратам. Әле 60 яшьтә булсам, менә шушы колхозда эшләр имәлди, сөйнеп әйтеп тә куям. Колхозыбызда председателебез Алмаз, председателебез әйбәт, Алмаз да бик әйбәт, Алмаз бәйрәм сайын сумка әйберләр бирә. Картлар көненә дә рәхмәт яусын, эшләре уң булсын. Аллага рәхмәтләр яусын безне онытмаган өчен. Телек эшләгәннең әҗредер инде бу хәзер. Шулай итеп балаларым Гөлнарасы йортта кибеттә эшли. Аннары бер кызым Казанда, тагы бер кызым Себердә эшли, Себердә тора инде. Дүртесе исән хәзер. Шулай итеп яшәп ятабыз.